Татарстан дулкынында тапшыруын күренекле язучы Фатих Амирханның «Үксез бала» хикәясе белән дәвам иттерәбез. Гает көнне мин ишек алдына яңа киемнәремне киенеп чыктым. Күлмәк, кәләпүш һәм читекләрем генә түгел, минем казакием да өр-яңа. Шушы гаеткә генә тектерелгән казаки иде. Безнең ишек алдында минем белән яшьтәш малайлар аз түгел иде. Алар да бүген яңа киемнәр кигәннәр. Үзләренчә купшыланганнар, матурланышканнар иде. Бары бер кечкенә генә малай бүген безнең шикелле киенмәгән. Үзенең һәр вакыттагы иске киемендә иде. Бу малай былтыр ата-анасы үлгәнлектән бу ел берәүдә хезмәт итеп торган асрау малай Нурый. Без уйнарга тотындык. Ат уйнадык, пароход уйнадык. Бу уеннардан туйгач, сабан туятлары булып, чабышып карамакчы булдык. Мин ялан аяк вакытта бик шибәр йөгерә. Сабан туятлары булып уйнаганда, һәр вакытта беренче булып килә идем. Ләкин бу юлда алай булмады. Минем үкчәле яңа читекләрем, үзләренең авырлыклары, уңайсызлыклары белән миңа беренче килергә ирек бирмәделәр. Һәр вакыт беренче килергә өйрәнгәнгә күрә, Нурыйның мине узуы минем кәефемне җибәрде. Мин шул кәефсезлегемне бераз киметер өчен иптәшләргә карабрак, миңа читекләрем генә уңайсызладылар. Булмаса, мин Нурыйны уздырмыйдыр идем дип сөйләнергә тотындым. Нурый үзенең узуын былай җилгә җибәрергә риза булмады. Узгач узган инде. Читекләрем уңайсызларлык булгач, аларны салып чабышы идең. Нурыйның былай мактануы минем ачуымны китерә башлады. Үзеңнең яңа читегең булмагач, шулай дигән буласың инде. Минеке шикелле яңа читекләрең булса, син дә ялан аяк чабышмас идең. Бәйрәм көнне киеп йөрергә читегең дә юк бит син бичараның, дим. Минем бу сүзләрне башка читекне малайлар да эләктереп киттеләр. Үзенең читеге булмагач, бәйрәм көнне дә ялан аяк йөри. Үзе алдан килү белән мактанган була тагын. Аның әле юнле кәләпүше дә юк. Үзе алдан килү белән мактанган була тагын. Без яңа киемле малайлар Нурыйны инде чынлап мыскылларга тотындык. Ул әүвәл: «Байлыгыгыз белән мактанмагыз. Байлык бер айлык ул», дип безгә каршы торып караса да, эш зурга киткәч туктады. Бераз читкәрәк китеп, бер кыймага сөялде дә, бер сүз дә дәшмичә, күзләрен әллә ничек мөлдерәтеп, безгә карап тора башлады. Без һаман туктамадык, аны мыскыл итә бирдек. Ул һаман бер сүз дә дәшмичә сөялгән җирендә тора бирде. Аның былай сүзсез торуы миңа ошамады. Мин аның ачуын китерер өчен «Бетләш!» дип кычкырып җибәрдем. Бу сүздән аның күзенең мөлдерәүләре тагын да куәтләнеп китте. Ул минем шушы сүземне генә көтеп торган шикелле кинәт кенә кыймага таба әйләнде. Йөзен кыйманың бер тактасына сөяде дә кычкырып елап җибәрде. Мин үксез бала шул. Әтиәнием булса, минем дә читек кәвешем булыр иде. Без мыскыллаучы балалар Нурый елап җибәргәч тып-тын калдык. Берәр минут сүзсез, тынсыз гына бер-беребезнең күзләренә караштык. Аннан соң Нурыйга карадык. Аннан соң тагын бер-беребезгә караштык. Арадан бер малай: «Үксез баланы нигалай рәнҗетәсез?» дип кычкырды да үзе безнең төркемебездән читкәрәк китте. «Хей, үзең дә мыскыллаштың бит әле», дип без ул малайга таба әйләндек. Аннан соң тагын Нурыйга карадык. Ул һаман йөзен кыймага сөягән хәлдә тора. Инде кычкырып еламаса да, аның эченең селкенешеннән һаман әле елый икәнчелеге беленә иде. Мин дә малайлар төркеменнән читкәрәк киттем. Бу вакытта минем йөрәгемне әллә нәрсә тырнаган шикелле итә башлады. Нурый миңа чиксез, чамасыз кызганыч тоела башлады. Аның «Мин үксез бала шул» дип кычкырып елап җибәргән тавышы минем колакларым төбендә һаманнан-һаман яңгырап торган шикелле булды.
Әгәр ул үксез бала булмаса, аның да яңа читекләре булыр иде. Әгәр ул үксез, фәкыйрь бала булмаса, без аны болай мыскыл итә алмас идек. Әгәр ул үксез бала булмаса, болай кыймага йөзен сөяп иламас иде. Ул үксез бала шул. Сез татар әдәбияты классигы Фатих Әмирханның «Үксез бала» дигән хикәясен тыңладыгыз.